Хәерле кич мөхтәрәм тамашачыларыбыз, эфирда данлы майдан тапшыруы һәм бездә кунакта Рамиля Хәйретдиновлар, татар эстрадасының якты йолдызлары. Хәерле кичләр. Исәнмесез, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Рамил, мин синең белән эшли башладым беренче мәлләрдә һәм шул вакытта игътибар иттем, нәкъ менә синең иҗатка җаваплы каравыңа. Менә бу сәләт сиңа кайдан килә? Гаиләң синең иҗат белән шөгыльләнәме, юкмы? Минем әти дә, әни дә иҗат кешеләр түгел, алар гади хезмәткәрләр, начальство да түгел, байлар да түгел. Кайбер кеше әйтә, менә аның клиплары шундый әйбәт, сыйфатлы, бик күп артистларны чакырган, димәк ул бай, атаң кәсе бай диләр. Кайвакыт инде Зөфәр Хәйретдинов малай дигән сүзләрдә чыкты, Зөфәр Хәйретдиновның племяннигы дип. Юк, минем әтәне гап гади хезмәткәрләр. Мин үзем бала чактан ук, менә 12 яшеннән үк идән чыгып китеп, интернатта яшәп, интернат инде ул мәктәп-интернат, теге әтияне ташлап түгел, Аллаһка шөкер, әтиянәрем бар исән сау. Мин үзем бер малай гына булсам да, гаиләдә гел ничектер максатчан булырга тырыштым. Шуңа күрә ник шундый үҗәтлегем, чөнки мин һәрбер эшне җиренә җиткереп эшләргә тырышам. Хәтта шул ук мәсәлән бәйрәмнәр үткәргәндә дә, җырларны җырлаганда да, әгәр дә берәр шундый нечкәлек мине борчый икән, мин инде теге нервлана башлыйм, син аны беләсең, мин теге кипишап әйтә башлыйм, борчыла башлыйм, шундый минем шундый кимчелегем бар. Ну хәзер инде тормышта төрле хәлләр булгач, Рамилә белән дә эшли башлагач, Рамилә мине андый вакытта теге тынычландыра, тыныч бул. Теге шигәйт миндә ул миңа акыллы киңәшләрен бирә. Ул яктан безгә хәзер дуэт белән башкару җиңелрәк, чөнки элек мин бөтен ударны үземә кабул итә идем, гел үзем борчыла идем. Хәзер инде Аллаһка шөкер, Рамилә белән бергә. Рамилә чираттагы сорау сиңа булыр. Иң кызган чакка электең дип әйтергә кирәк. Килеп керүеңдә синең гади генә булмады бит, Рамилә. Ничегрәк кабул иттең эстраданы һәм эстрада сине ничек кабул итте? Алдан бераз курктым әлбәттә, әмма аннары әкрен генә килештем, кабул иттем эстраданы. Эстрадада инде бик иммунитеты ничек әйтәм, көчле булган кешеләр генә выживают, минемчә. Әйбәт, бар да әйбәт, бар да яхшы. Дөресен генә әйткәндә, мин үзем шәхсән бик авыр кабул итәм критиканы. Миңа киресенчә кешеләр бер нәрсә язмауы хәерлерәк иде. Хәзер инде мин аңлыйм, эстрадада алай булмый, критика да бар, уңай ягы да бар. Ләкин без критика яклы, но критика дөрес критика булырга тиеш. Менә алар начар дип кенә түгел, алар мәсәлән начар, чөнки аларның менә мондый киемнәре менә дөрес түгел, чөнки кыяфәтләре дөрес түгел. Җыр башкарулары дөрес түгел дигән шундый конкрет сүзләр булса, безгә ул критика шый. Чөнки без ул критиканы аннарсын киләчәктә үзебез истебездә эшләүгә кулланабыз. Шулай. Беренче вакыт чыккан вакытта әйтәләр, ой, Рамилә дөрес җырламый, тавышы әллә нинди. Аннары без уже 3нче ел заниматься итәбез, шөгыльләнәбез, урыс телен катыштырам инде, гафу итәм. Педагог белән, вокал буенча педагог белән шөгыльләнәбез, дөрес җырларга өйрәнәбез, матур җырларга өйрәнәбез, ярар. Ансы да бетте инде. Хәзер инде миңа тотындылар критика минем акцентка. Шепелявит итә, ниндидер хәрефне әйтеп бетерми. Инде мин аңа да килеп кенә карыйм, но нишләтеп була? Аллаһ Тәгалә шундый акцент биргән. Шундый сөйләшү ничек дип әйтәм. Аннары кай вакытта бит инде дөнья хәлен, дөнья төрле хәлләр була теге. Тазарып китәсең, алай итәсең. Менә тазарганнар, күлмәкләре итеп тора, үзләре яулык түбәтә кигәннәр, үзләренең күлмәкләре кысып тора. Конкрет критика булса, менә тазарып киткән дигән критика булса, без аңлыйбыз. Димәк, безгә ябыгырга кирәк. Бу безгә әйбәт, моның бу критиканы без әйбәт кабул итәбез. Кемнедер блокка тыгып, анда сүгеп, анда андай бер юк. Шәрәфкә җибәреп аласы касаны без анда әсәр юк. Бик матур итеп кабул итәбез. Чөнки әгәр дә сине сөйләр икән, әгәр дә сиңа критика бар икән, димәк син кемгәдер кирәк, ул бит инде битараф булган кешегә кермиләр. Әгәр дә сиңа беркем дә язмый икән, димәк син халыкка кызык түгел. О иң куркыныч әйбер минемчә артист халкы өчен. Сезнең дәрәҗәгез безнең канал өчен шул хәтле зур, хөрмәтегез шул хәтле зур. Шуңа күрә монда без теләгән клипны түгел, сез теләгән клипны куя аласыз. Кайсы клипны күрсәтәбез тамашачыларга? Без инде теләр идек иң беренче чиратта без икәү дуэт форматына чыккан, менә Күлмәле киләр дигән клипны. Чөнки ул клипта безнең инде якташыбыз төшкән, Исрабе Муртаза төшкән, без үзебездә төштек инде анда. Аннарсын шул ук Анастасия бик популяр актриса.
алып баручы һәм дә шулай ук инде ул клипны төшерүче Айдар Шәймәрданов. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, игътибар белән карыйбыз. Күңелле клипларыбызның берсе Рамил һәм Рамилә иҗатын дәвам иттербез. Benim de sahnede çıkasım kile. Baya indi. Bunda bulay da artistlar. Buarlı. Senin bile bir hatında duralmay. 99% хатын kız benim bilen bulağa teli. Главнее всего погода в доме. Sallanıp eken sözünden nidir buldu benim yürekке. Sahneye çıkmadı. Keleme yuka bol bolum, eğitip sayrisın ahirette. Gül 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 gülmeli gülmeli, şayatıp canıma dimeli. Gül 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 güleli güleli, gerek mi dimeli. Gül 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 gülmeli gülmeli, şayatıp canıma dimeli. Gül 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 güleli güleli, gerek mi dimeli. Sin ulma turku sallağına, İki bitin almada yana. Şayanda oğlu küneline, minde gaşı kasina. Gül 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 gülmeli gülmeli, şayatıp canıma dimeli. Gül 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 güleli güleli, gerek mi dimeli. Gül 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 gülmeli gülmeli, şayatıp canıma dimeli. Gül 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 güleli güleli, gerek mi dimeli. Girevlikte yok dinler bizge, dik şulayda biz canım birge. Mehabbet barasın tigizli, bәхетле yaşar biz ömürge. Gül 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 gülmeli gülmeli, şayatıp canıma dimeli. Gül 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 güleli güleli, gerek mi dimeli. Gül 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 gülmeli gülmeli, şayatıp canıma dimeli. Gül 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 güleli güleli, gerek mi dimeli. Gül Gil, gül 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 güleli güleli, üvüpler alayım ele. Gül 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 güleli güleli, gerek mi dimeli. Gerek mi dimeli. Кемнәр белән эшлисез? Җырлар кем яза, шигырьләр кем яза, сөйләп китәрем. Менә клип төшерү дигәндә инде безнең күбесенчә клипларыбыз Pixel Film Production оешмасы белән, синең белән эшлибез, Аллага шөкер. Болай җырларны яздыру мәсьәләсендә безнең инде композиторлар ул Альфред абый Якшембетов, дустым Илфат Шаихов, Илнат Фархуллин, безнең якташыбыз Сейдаш Хасанҗанов, Лейсән Махмутова, Гөлнур апа Айзат, аннан соң Рауза Хафизова, бик кенә күп авторлар белән эшлибез, шул композитор Гүзәлия. Гомумән алганда безгә кемнәр бирә, кемнәр безгә тәкъдим итә, без үзебез дә сорыйбыз инде кай вакыт композиторлардан. Шулай Теге дөнья артыннан дөнья артынан күмәткәндә кумыйбыз инде. Акча артыннан Безгә булганы кумыйбыз. җиткән, Аллага шөкер, безнең шул үзебезнең Жеңіл қарайбыз бұғай берге. үзебезнең теге төп керемебез бар. Әйе. Асын кыскасы инде менә Рамилә әйткән сүзен генә дәвам итеп әйтәм. Теге менә безгә обязательно 2-3 җыр яздырырга кирәк, обязательно программа әзерләргә кирәк.
клип төшерергә кирәк, концертлар белән чыгарга кирәк дигән безнең андый максат юк. Ният юк. Андый безнең ният юк. Біз үз рәхәтлегебезгә, үз җаебызга йөрибез. Теге Безне ашыктыручы юк. Ашыкмыйбыз, Аллага шөкер. Кирәк икән җырны, мәсәлән, бүген сатып алдык, без аны бер 2 айдан гына бирәбез аранжировка ясатырга. Без аны берәр ел көтә алабыз, аптыратмыйбыз аранжировка ясаучыны. Менә сез бит инде гаиләле кеше. Иҗатта идә торган вакытта бик сирәк була торгандыр. Ничегрәк хәл итәсез бу мәсьәләләрне? Балалар сезнең игътибардан читтә калмыймы? Мин инде балалар белән вакытны күбрәк мин үткәрәм. Әлбәттә, иң башта Рамил Иртүк Әминәне гимназиягә илтә, балалар бакчасын Салаватны илтә, шуннан соң инде калган эшләр миңа. Балалар белән шөгыльләнәм мин, кружокларга йөртәм, алып кайтам. Әмма кич вәгазьләрне, тәрбияне икәү бергәлектә өйрәтәбез. Рамилә, сезнең инде тамашачыларыгыз, аудиториягыз зур. Без моны халык арасында да беләбез, банкетларда, туйларда җиргән кешеләр буларак та беләбез. Сез ул кәсепне дә читкә ташламыйсыз. Киләчәккә планнар зур. Менә Алла бер салат итсә, шул яңа җырлар яздырып, хәзер инде күбесенчә заманчарак яшьләргә, теге яшь аудиторияга Якын килергә тырышам инде. Шулай тырышабыз инде хәзер үзенчә. Җырларыбыз төрле форматта булсын дип тырышабыз. Бер-берсенә охшамасын. Менә митләкта булсын, заманчада булсын, халыкчанда булсын, берничә төрле булсын. Берсенә берсе охшамасын дип Төрле тырышабыз. стильдә инде. Чөнки теге кая вакыт бер үк җырчыларның, бер үк шул башкаручыларның бер үк төрле була стильләре һәм дә аңлашыла, бу җырчы дип. Шул ук бер үк аранжировщикта безнең алай түгел, без төрле аранжировщик белән эшләргә тырышабыз, төрле стильдә һәм шул ук клипларында төрлечә эшләргә тырышабыз. Һәм дә алар Рамил, менә шул клипларыгызның тагын бер үрнәге, ул Балмай компаниясе белән берлектә төшерелгән. Шуңа күрә без бергәләп карап узсак, нәкъ монда стильләрнең үзгәргәнендә, җырларның үзгәргәнендә күрә алачакбыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әйдәгез бергәләп яңадан клип карап узабыз. Әйдәгез, әйдә. Әзгәрә калды. Килеп тә җиттек. Беләсезме, маймылны нәрсә кешәйтте? Хезмәт. Устаревшая версия. Иң борынгы адам архантроп дип аталган. Алар Африкадан Евразияга таралып, айрым популяцион... Стоп. Biz монда кысатыра килмәдек. Эшләргә килдек. Рәхим итегез. Хезмәт лагерына. Əgər də mümkün bulsa, ikəvi birgə yanaşədə ömür yollarım olsa, ikəvi birgə yanaşədə ömür yollarım olsa. Canım yarım bilir, canım yarım bilir. İki
Рамиль. Рамиле. Серьезно? Бүгін біз дискотека іштірамыз. Миңа бізге келсек ярыймы? Келегіз. Сейчас. Нәрсеге де әзермін Минеке болып қалсаң Жаным ярым берер ирім Өмірлік ярым болсаң Жаным ярым берер ирім Өмірлік ярым болсаң Егітлер? Қызлар. Canım yarım birer ire Canım yarım birer ire İki ömürge yenişene Ömür yollarım olsa İki ömürge yenişene Ömür yollarım olsa Сіз біздің Манзара премиясының да көрнеклі қонақлары, тамашашылар яратып қабыл еткен қонақлары игътибар еткенсіздер инде. Салават Закиевич, Раязлар белән берлектә чакыру ул тамашачыларның мәхәббәте. Нәкъ менә Манзара турында мен әйтәсем килә. Хәзер бит бик күп музыкаль премиялар. Ул Аллага шөкер, ул мин аңа өчен бик шатланам, бик сөенәм. Нәкъ теге үзебезнең татар җырын, теге татар телен, татар сәнгатен үстерүдә нинди генә булса да алар өлеш кертәләр. Әмма дә ләкин нәкъ менә Манзара буенча аны мин инде интервьюда да әйткәнем бар. Манзара премиясе кебек аңа тиңдәш, аңа якын бернинди премия юк. Чөнки ул анда көрәш тә бар. Әле быел менә сумо да булды. Анда көрәш тә бар, спорт та бар. Шулар арасында җырлыйлар. Андай премия гомумән юк. Андай премия юк. Халыкчан. Андай халыкчан. Анда теге циркта ничектер Узыш юк, бер-берен төрттер юк, көтү юк, көнчелек юк анда. Менә сатып хәтта алыш юк. быел да, былтыр да без гомумән без рекордсменнар дисәң дә була, чөнки Аллага шөкер 4 ел рәттән 4 тапкыр булды Манзара премиясе. Без Аллага шөкер 4 ел рәттән шуны алып барабыз. Бик зур рәхмәт сезгә безне чакырганыгыз өчен. Һәм шуны әйтәсебез килә, Манзара премиясының киләчәге якты булсын. Манзара премиясе ул мин бала чактан ук үскәндә 30 августта республика көнендә уза торган бәйрәм кебек. Чөнки хәзер андый бәйрәм юк, кызганча каршы. Ә Манзара бар. Манзарада көрәш тә бар, көрәш арасында җыр да бар, шунда юмор да бар, алып баручы да бар. И иң мөһиме ул бара үзебезнең туган телебездә, татар телебездә. Әлбәттә кайбер әйберләрне русча да сөйләргә туры килә инде, асы яшерен батырын түгел. Әмма дә ләкин нәкъ менә шундый үзебезнең милли көрәш белән милли җыр бергә баруы зур дәрәҗә һәм ул премияда инде 2 ел рәттән Салават абый белән бергә катнашуыбыз ул безнең өчен дә бик зур шатлык, бик зур дәрәҗә. Киләчәктә дә Алла бирсә шул премияда катнашырга насыйп булсын дип. Бик зур рәхмәт сиңа. Манзара премиясының алып баручысы буларак сиңа әфәрин бирсен генә кала. Сезнең тамашачыларыгызга, яраткан, сөйгән халкыбызга нинди теләкләрегез бар? Хөрмәтле безне яратучы, безне хөрмәт итүче тамашачылар, дуслар. Иң мөһиме исән сау булыйк. Иң мөһиме сәламәтлек. Сәламәт булыйк. Исән сау булыйк, бәхетле булыйк. Алда безнең бары тик бәхетле мизгелләренә китсен. Дус тату яшик. Дөнья
афәтләреннән безне Ходай Тәгалә үзе сакласын. Туган телебезне саклыйк, туган телебездә җырлыйк. Мондый тапшырулар күп булсын, бу тапшыруның киләчәге якты булсын. Гел шулай бергәләшеп, күрешеп, сөйләшеп, әңгәмә корып, үзебезнең матур җырларыбызны сезгә бүләк итеп, инде шәп клиплар төшереп, бергә эшләргә насыйп булсын дигән изге теләктә калабыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбыз бүгенгә шуның белән тамам. Бездә кунакта Рамил белән Рамилә Хәйретдиновлар иде. Без сезне киләсе тапшыруда, Данлы Майдан тапшыруында 21 сәгатьтә якшәмбе көнне көтеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.